Мутлашысларга күсерелгән суммалардан күбеһе кредит исәбенә алынган. Башкортстан халкы тәүлегенә 20 миллион сум самаһы акса мутлашысларга күсереп тора. Нисек алданмаска? Һаумыгыз, эфирдә интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы тәү тикшерү оештыру идаралыгы начальнигы вазифаһын вакытлыса башкаручы Рәшидә Хәсәнова. Рәшидә Әнвәровна, һаумыгыз. 20 миллион тәүлегенә. Ул бик зур сумма. Нинди ысулдар менән алдайдар һуң кешеләрдә? 20 миллион тәүлегенә 20 миллион акса китеп тора. Халык алдана. Статистика мәгълүматларына игътибар иткәндә, 5 ай эсендә 8 меңдән артык җинаять эше теркәтелде. Инде зыян күргән хак 1 миллиард 561 миллион 558 меңгә хәтлем барып басты. 1 миллиардтан ашу. 1 миллиардтан ашу. Был республика буенча. Республика буенча гына. Мөрәҗәгать итмәгәннәр күпме? Анаһын әйтеп тә булмый инде. Иң кәмеһе 500 меңдән ашу, 500 мең инде. Һәм 5 миллион, 9, 19, 20 миллион. Нисек алалар бундай зур сумманы кешенән? Инде аңлатып тораһың һымак. Шулайда алданалар, нисек алдайдар һуң? Ягъни алдау ысулдарын мен хәзер yetkirib китәем инде. Иң еш осрашкан ысул 50% тәшкил итә. Банк, ФСБ, прокуратура, хезмәткәрләре шылтыратып, шул хезмәткәрләре исеменнән шылтыратып кешене алдау ысулдары. Мәсәлән, моны һезнең кесә телефоныгызга таныш түгел номердан шылтырату килә. Һез җавап биргәс, мутлашучы һезнең исемегезгә зур кредит рәсмиләштерелә дип әйтә. Һез аптырауга калаһыгыз. Нисек инде мин бит кредит һорап банкка барманым. Юк, моны асынлап та шул кредитты һораныгызмы банктан? Юк, һораманым. Алай булгас, һез менән шул мутлашучылар моны һезе менән аралаша, моны һезнең исемегезгә кредит хәзер моны мәгълүмләштерәләр дип, рәсмиләштерәләр дип, һезне алдауга, борсуга һалалар һәм кеше ышана башлай һәм шул вакытта мутлашучы әйтә башлай: "Яһәтрәк кенә банкка барыгыз, моны тизрәк үдегез, каршы кредит алыгыз һәм шул хәүфһез исәпкә күсерергә кирәк" дип аңлата башлайдар. Мутлашучылар кешене үз авайынан ыскындырмай. Ул һәр вакыт кесә телефоны, менә ундай кешеләрде абайлап та калырга була. Банкка килгән кеше тиз генә шул яһәтрәк, борсыла, телефонын кулыннан төшермәй, банк хезмәткәрләренә барып кредит һорай башлаһа, банк хезмәткәрләре әлеге көндә безнең белән бергә янәшә эшләйдәр. Һорау бирәләр бит инде: "Ни өчен һез кредит алаһыгыз?" Ул кеше шул мутлашучыларга ышанып алдай башлай. Моны өй төзергә кирәк, яки ремонт эшләргә кирәк дип. Дөресендә ул аксаныга кирәкмәй. Ягъни шундый психологик кармакка эләктерәләр. Психологик кармакка эләктерәләр, әйе. Bir bankta бирмәһәләр, икенче банкка йөгерәләр. Әлеге көндә күп төрле банктар да бар бит инде безнең республикала, Россия Федерациясында. Төрле шул банктарга бара. Bir банк бирмәһәләр, икенче банкка бирмәһәләр дә өченчесенә барыбер шул аксаны алалар һәм шул акса менән йөгерәләр банкоматтарга һәм шул мутлашучылар әйтеп киткән реквизитларга акса күсерә башлайдар. Моны әлеге көндә безнең полиция хезмәткәрләре кайһы бер сауда үзәкләрендә торган банкоматтар эргәһендә лә күрергә була. Яки манекендар полицияның "Ышанмагыз, акса бер кайда ла күсермәгез" дигән игъландар да бар бит инде. Менә шундый игъландарның, ошондай аңлату эшләренең һөҗүмтәһе шулай да бармы ул? Чөнки инде хәзер үтек тә һөйләп тора шикелле, таныш булмаган телефоннарда алмагыз дип, шулай да буны алданалар, алалар. Һөҗүмтәләре бар. Менә тагы бер ысулын әйтеп китәм, мутлашуу ысулын. Хәзерге көндә олы яшьтәге халыкка шылтыратып
Мына һинең туганың, якын туганың, егәнең, егәнсәрең бәлә казага тарыны дигән шылтыратулар күп төрле. Мына шул вакыттарда әлбиттә иң беренче бит тәүдә шул туганыңа шылтырат, хәлен белеш. Ә бит кеше борсуга һалына ла, яһәтрәк мына шул хәтлем акса кәрәк дигән һүҙҙе ишетте ниһә, мына мин үлем өсөн йыйган аксам да бар, мына 100 000 аксам бар дип олы яшьтәге халык яһәтрәк шул аксаны мына хәзер һиңә кеше килә, шуны яһәтрәк биреп ебәр, шулай итеп киләләр бит инде. Ә бит ул килгән кешеләр, курьердар кемдәр улар? Улар безнең уку йорттарында укыган укучылар, студенттар, яисә такси хезмәткәрләре. Мына без профилактик эшләр алып барганда, кайһы бер аңлаган кеше, мына шундай вакыттарда булды, такси хезмәткәре барып акса ала, ул бит заказ гына, уйлап караһаң, заказ ала бит инде. Мына шул өйгә бар, шул квартирага бар, мына һиңә шуны бирәләр, мына шул ергә алып бар дип. Мына безнең шундай осрактар булганы бар, такси хезмәткәре аңлап кала ла, ул аксаны полицияга илтеп бирә. Мына был улы хатын мутлашуның кармагына эләккәндер дип, мына шундай вакыттарда була. Әйе, мына студенттар эләккәндәре лә бар. Әйтеп үткем килә, шул аксаны алып, мутлашучылар әйткән исәпкә күсергән яшьтәр була бит инде, курьердар, алар үҙҙәре лә белмәйенсә катнашыусы булып китәләр. Ана шул әлбиттә. Җинаятьи яуаплылык каралган димәк. Яуаплылыгына каралган. Гомумән, Рәшәдә Әнвәровна әйтеп буламы, бына олы яшьтәгеләр ешрак алдана дип. Әле ул яшь сикләүе юкмы? Белемле булуымы? Ул нисектер йогынты һәм гомумән бына алданган кешенең портреты. Мәсәлән, мин алдана аламмы? Әлбиттә. Мин дә алдана алам. Әлеге көндә төрле эшкуарларга барып, эшләгән кешеләргә, заводтарда, предприятиеларда, мәктәптәрдә, больницаларда без аңлату эшләре алып барабыз бит инде. Мына шуларга әйткәндә, мына бөтәһе лә тыңлайдар. Без уйлайбыз инде, тыңлайдар дип, әйе, аңланык, мына аптырап, кайгырып, мына шулай булды, менә дип әйтәләр. Ә бер нисә көндән һуң, мына шунда ултырган, аңлаган, әйе, дип утырган кеше полиция гариза менән килә, мына эләктем, мына мин 3 миллион һум акса ебәрдем. Нишләп ышандыгыз һуң? Аңлатай алмайдар. Бәлки, бар инде, кайһы бердәр әйтәләр инде, ипләп тыңламаным, мына һез бит аңлаттыгыз, ә мин тыңламай утырдым, мына телефонда утырдым дип, телефон аша һөйләшеп нәйтеп алып бардым дип әйткәндәре бар. Ә кайһы бердәре белмәйм, мына гипнозда булган кебек булдым дип аңлаталар бит инде. Мына шунда сорактар. Димәк, ысынлап та таныш булмаган телефон номерларын алмагыз дигән кәңәш эшләй, димәк. Алмаска, һөйләшмәскә. Әйе, мына күп ысулдарын әйтеп киттем бит инде. Күптәре алданып, яһәт еңел акса эшләргә тырышырга уйлаган кешеләр дә бар бит инде. Мына кайһы бер рекламаларда инвестиция дип, мына хәзер шул хәтлем акса һалһаң, һинең бер нисә көн эчендә ул аксаң күбәеп килә дип әйткән нидер мутлашуу ысулдары ла бар. Кеше ышана, 10 мең һум һалһам, бер нисә көндән мин бәлки 15 мең алырмын тейдәр бит инде. Ысынлап та мутлашуның схемаһы буенча ул 10 мең һала. Уйлап караһаң, 10 мең яры, минең аксам 10 мең бар һалам дип уйлайдар бит инде. Югалһа югалыр, 10 мең ярар, әллә ни күп тә түгел дип уйлаган кешеләр дә бар. Бер нисә көндән ул үҙенең телефонында 15 меңде күрә. Ул аксаны ҡулында тотмай, ә үҙенең иҫәп реквизиттарында күрә 15 мең кигәнен. Ҡыҙығып китә бит инде. Анан, әйе, мутлашыусы әйтә, мына 100 мең һум һалһаң, һиңә 150 мең килә бит инде. Шундай осрактар да булғаны бар. Аҙаҡ әйтәләр, мына миллион һалһаң, мына шулай итеп күберәк ул мутлашыусыларҙың бит, әйе, күберәк кешеләр кредит ала башлайҙар, ебәрәләр, бер нисә айҙан һуң 2 миллион алырһың тейҙәр, әлбиттә, ул аҡса юғала. Рәшәдә Әнвәровна, бына йыш ҡына ошо мутлашыусылар
Улар Украина илчеләре тидер. Ундагы эшләгән махсус үзәктең белгечләре тидер. Был бына ысынлап та шулаймы, әллә был пропагандамы шулай да? Юк, пропаганда түгел, әлбиттә, күбрәк шул яктардан килә. Кайһы бер менә без гариза менән килгән кешеләр менән һөйләшкәндә һораганыбыз да бар. Нинсегрәк итеп һөйләшәләр дип акценттары бар, әлбиттә. Акценттары бар менә шул яктардан. Тимәк, был ысынлап та шулай. Нимә эшләргә һуң улайһа? Нимә эшләргә? Игътибарлы булырга. Безнең бөтәбезнең дә телефондар бар. Безнең бөтә тугандарыбыз, иптәшләребез, һәр бере исем менән язылган бит инде, таныштарыбыз. Сит телефон номерларынан килгән шылтыратуларны мин әйтер инем, алмагыз дип бөтенләй. Мәсәлән, һезнең исемдән шылтыраталар, погонлы кешеләр исемдән шылтыраталар. Һез кешеләргә шылтырата алаһыгызмы телефондан? Полиция хезмәткәрләре, прокуратура, ФСБ хезмәткәрләре бер вакытта ла WhatsApp, Telegram мессенджеры аша шылтыратмайдар. Бер вакытта ла кешене ышандырыр өчен алар удостоверениеның копиясын ебәрәләр бит инде. Бер вакытта ла полиция хезмәткәрләре яки прокуратура менә әйтеп киткән хезмәткәрләр копия удостоверениеларын ебәрмәйдер. WhatsApp аша шуга күрә әйтеп үткәм килә, бер вакытта ла ышанырга кирәкмәй. Кайһы бер вакытта шылтыраталар, менә һин Украинага там акса ебәрәң икән дип куркыталар. Менә һине хәзер һин енәят эшен эшләйен икән, һин акса ебәрәң икән, менә шул безгә каршы килгән кешеләргә ярдәм итәһең икән дип куркыталар. Кеше менә шундай нидәргә эләгә бит инде. Шуга күрә әйткем килә, әгәр дә һезне полициягә сакырталар икән, әлбиттә кагыз менән сакырталар. Телефон аша гына һезне сакыртып утырмайдар. Шуга күрә әйтеп үткәм килә. Әгәр дә инде шундайрак шылтыратулар килһә, безнең бөтә телефондар, алар интернетта, булай да полиция бүлектәре кайда икәнен бөтәһе лә белә. Барыгыз, һөйләшегез, аңларһығыз, һеҙгә бөтә аңлатып бирәләр. Ә инде шундай хәлгә зыян күргәнегеҙ икән, йәһәтерәк полиция бүлегенә барырға кәрәк, әлбиттә. Шылтыратығыҙ, барығыҙ. Кем тиҙерәк, йәһәтерәк эшләгән хәлдә, ул аҡсаларҙы бәлки енәйәтсене табып була. Юк, енәйәтсене табып була тип, йәһәт кенә табып булмай ул енәйәтселәрҙе. Сөнки бер нисә сәғәт эсендә кеше ебәргән аҡса ул Рәсәй Федерацияһынан ситкә китә. Шуға күрә бер нисә сәғәт эсендә, бәлки, әгәр дә инде йәһәтерәк полиция бүлегенә мөрәжәғәт иткән кеше, без банктарға сығып, ул счеттарҙы заблокировать итергә мөмкинлегебеҙ бар. Ҙур рәхмәт кәңәштәрегеҙгә, Рәшиҙә Әнвәровна, кәңәштәрегеҙгә ҡолаҡ һалғандар тамашасыларыбыҙ дигән ышаныстабыҙ. Тәү тикшереү ойоштороу идаралығы начальнигы вазифаһын ваҡытлыса башҡарыусы Рәшиҙә Хәсәнова менән һеҙгә әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарлы булығыҙ.